Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яршолда чыршы базарлары ачылды. Чыршыны нинди бәягә сатып алып була? Хаклар үзгәрдеме? Шул халкын 12 көн бәйрәм ялы көтә. Масса күләм күңел ачулары вакытында тәртипне ничек тәэмин итәчәкләр? Яңа елның төп атрибутларының берсе нәрсә? Әлбәттә, бу төсле утлар һәм уенчыклар белән бизәлгән чыршы. Кемдер ясалма алыслы агачны бизәүне өстен күрә, икенчеләре өчен яшел гүзәлне сайлый. Яршолыда чыршы базарлары ачылды. Автокалада барлыгы берничә нокта булачак. Чыршыны нинди бәягә сатып алып була? Хаклар үзгәрдеме? Бүген бәяләрне безнең тикшерү төркеме тикшерде. Халык яратты, прям яратып алалар. Бәясе 800 сумнан башлап. Яңа ел букетларының бәясе 800 сумнан башлана. Аларны я өстәмә итеп, я бүлмә өчен мөстәкыйль бизәк буларак алалар. Чыршы базары җитәкчесе Фәнил Фәррахов аңлатканча, узган ел ылыслы агачларга ихтыяҗ якынча 40%-ка кимегән. Агымдагы сезонда киресенчә яшел гүзәлләр популярлык казана. Ул чалыга 2000 нарат һәм 400 дөнә чыршы алып кайткан. Нарат белән чыршылар безнең ике регионнан кайткан, Пермь ягыннан һәм Чиләбе ягыннан. Наратлар 1800 сумнан башлап, чыршылар 2500 башлап. Автокола халкы күбрәк наратларга өстенлек бирә. Алар таләпчән түгел һәм озаграк тора алалар. Әмма чыршыларны карарга кирәк, ди Фәнил Фәррахов. Аның сүзләренә караганда, иң яхшысы ылыслы агачны комлы чиләккә утырту һәм аңа су сибәргә онытмау. Ул чагында ул озаграк сөендерәчәк. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шул халкын 12 көн бәйрәм ялы көтә. Шәһәрнең үзәк чыршыларында яңа ел төнендә 50 меңнән артык чалылыны һәм шәһәр кунакларын кабул итәргә әзерләнәләр. Бәйрәм каникуллары хәлакәтләрсез узсын өчен полиция алдан куркынычсызлык чараларын көчәйтте. Масса күләм күңел ачулары вакытында тәртипне ничек тәэмин итәчәкләр? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Яңа ел бәйрәмнәренең төп майданчыклары Азатлык майданы, энергетик мәдәният йорты янындагы майдан, җиңел мәдәният һәм ял паркы, Боровецкий, энтузиастлар һәм Шишкин бульварлары, Мәләкәс Ар-ягы торак районнары һәм Бумажников микрорайоны, Сидоровка бистәсе паркы булачак. В настоящее время проводится весь комплекс необходимых подготовительных и организационных мероприятий, связанных с обеспечением охраны общественного порядка. Определен порядок взаимодействия и управления силами, задействованными на охрану общественного порядка. На случай осложнения оперативной обстановки предусмотрены резервы, которые в случае необходимости могут быть передислоцированы для оказания помощи. Төп чыршы майданчыклары кинологлар һәм саперлар тарафыннан шартлаткыч мәддәләр булу-булмауына тикшерелә. Керү контроль үткәрү пунктлары аша тикшереп, металл детекторлар кулланып оештырыла. Азатлык майданында үзәк шәһәр чыршысының ачу тантанасы 19 декабрьгә планлаштырылган. Тәртипне тәэмин итү өчен 100гә якын полиция хезмәткәрләре һәм хокук саклау формированиеләренең 80 вәкиле җәлеп ителәчәк. Каждый руководитель учреждения несет персональную, подчеркиваю, персональную ответственность за обеспечение охраны общественного порядка. Будь то дом культуры, будь то спортивное сооружение, будь то школа, будь то детский сад. Яңа ел төнендә үзәк чыршыга 160 полиция һәм Росгвардия хезмәткәрләрен җәлеп итү планлаштырыла. Юл хәрәкәте иминлеген ЮХИД экипажлары тәэмин итәчәк. 6 гыйнвардан 7 гыйнварга каршы төндә шәһәрнең ширкәүләрендә, православие храмнарында һәм гыйбадәт йортларында Раштуага багышланган бәйрәм гыйбадәтләре узачак. Чараларның яңа ел циклы иске яңа елны бәйрәм итү белән тәмамланачак. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Күңел зауы һәм шин традицияләр атмосферасы шәһәр йөрәгендә бай-бабай татар һәм рус ашлары рестораны үз кунакларын яраткан ризыклары белән сыйланырга чакыра. Моннан тыш бирдә төрле тантаналар уздыру өчен банкетка заказ бирергә була. Моннан тыш алда яңа ел корпоративлары да барлык кунакларны Үзәк урам 78 адрес буенча көтеп калалар. Бер төбә астында ике бик бай кухня очрашты. Бай-бабай рестораны кунакларга Татарстан һәм Россия сыйлары буенча уникаль сәяхәт тәкъдим итә. Мы возрождаем рецепт наших прабабушек, наших бабушек, где каждый гость может попробовать что-то уникальное, что-то вкусное, что-то свое. Большая, грандиозная, классная, развлекательная программа для всех и каждого. Бай-бабай рестораны банкетлар һәм чаралар тәкъдим итә. 160 кеше сыйдырышлы туйлар, юбилейлар һәм корпоративлар үткәрү өчен популяр һәм бу гына да түгел әле. Хочу пригласить наших
челнинцев и гостей города на наши зимние семейные гуляния, которые у нас пройдут в ресторане. Будут очень интересные творческие мастерские для детей. Поэтому добро пожаловать, ждем вас в гости к Бай-Бабаю. Ресторан Үзәк Хурам 78 адресы буенча урнашкан. Монда ризыкларның шын тәмен һәм кунакчылыкны бәяләүчеләрне көтәләр. Хезмәт күрсәтү хәзер яңа форматта шулда яңартулардан соң Акбарс банка филиалы ачылды. Физик һәм юридик затларны якты уңайлы офис каршы ала. Клиентлар исәп һәм кертемне ача ала, карта ала, кредитка заявка бирә һәм башка күп төрле эшләр башкара ала. Офис ачылды Батынчы урамы 18-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәмзия Садулина инде 15 елдан артык Акбарс банка клиенты булып тора. Бүлектә компетентлы команда булдырылган һәм теләсән инде мөрәҗәгать буенча консультация алырга була ди ул. Ә яңартулардан соң филиал тагын да уңайлырак булган. Светло, уютно, тепло. Мне кажется, тут надо работать и радоваться. Батынчы урамы 18-нче йорт адресы буенча урнашкан офиста физик һәм юридик затларга хезмәт күрсәтелә. Банкның клиент оешмаларының берсе сугыш ветераннары өчен госпиталь, медицина учреждениесенең баш хисапчысы Марат Харисов белдергәнчә, банк белән эшләү җайлы. Они выполняют очень много социальной работы, ну и плюс это качество, надежность. У них все новые шаги, это все четко всегда и все понятно. Банк бүлекчесендә электрон чират системасы белән иркен көтү залы, айрым һәм корпоратив клиентлар өчен индивидуаль тәрәзәләр булдырылган. Особенность офиса в обновленном формате заключается в том, что потоки операций разграничены. Есть зона для быстрых операций, есть зона для длительных операций, отдельно есть зона для премиальных клиентов. Ике банкомат тәүлек буе хезмәт күрсәтә. Физик мөмкинлекләре чикле клиентлар өчен дә шартлар тудырылган. Ә балалар почмагында бәләкәй кунаклар уен формасында финанс дөньясы белән танышып, әти-әниләрен уңайлы шартларда көтә ала. Беларус аяк киеме ярминкәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Сатып алучылар өчен кышкы аяк киеме коллекциясының киңәйтелгән ассортименты әзерләнгән. Моннан тыш күргәзмәдә образны сыйфатлы аяк киеме белән тулландырып, җылы кием дә сатып алырга мөмкин. Сатып алырга, кая барырга? Алга таба сөйләрбез. Беларус аяк киеме климат үзенчәлекләрен исәпкә алып эшләнгән, салкыннан, җилдән, кардан һәм яңгырдан саклаячак. Нәкъ менә шуңа күрә аны аяклары белән проблемалары булган сатып алучылар ярата. Бик шатты, аякка шулкайлы күңелле, җылы, уңай. Кыш көне рәхәтләнеп кияргә ятсын, Алла бирсә. Бик җайлы, бик матур, күп итекләр, сайлау мөмкинлеге күп. Көзге-кышкы коллекциядә бик күп яңалыклары, берсе үзгәрешсез кала. Сыйфат атаклы беларусныкы. Һәр аяк киеме тышкы яктан да, ички яктан да табигый материаллардан эшләнгән. Представляем вам модель под названием «Босоногая стопа». Благодаря особой анатомической посадке обувь буквально повторяет форму стопы, обеспечивая максимальный комфорт и легкость при ходьбе. Верх выполнен из натуральной кожи. Такая обувь не жмет и не давит, даже если у вас широкая стопа и высокий подъем. Арзан бәядән сыйфатлы аяк киемен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве, алтайские презенты, боксы с чаем и сладостями и подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве, ТК 105 Новохитово, 1-й этаж.